М, Қайырлы кеш, құрметті тамашашылар. Міне урамда салқын болса да мен айтамын. Кімге кім қызық санап күтіп тұра, шуларның үмітлерін нәрсе деп айталар инде, ақылым дейлер ме? Татарша бізде бір яқта бір түрлі сөйлейлер, бір яқта бір түрлі. Шуңа күрә татарда бигрәк бар. Теге Фейсбукта татарша язса, берсе дә сокланып язмый. Менә әфәрин, син Татарстанда тумаган кеше, Татарстаннан читтә туган, Иракта, Казак, Украин, Мордва, урыс арасында үскәнсең, татар мәктәбендә укымагансың, татар киноларын карамасансың, без кебек телевизордан спектакль, театр. Татар радиосын тыңламасың, татар газетін укымагансың, шунда карамастан менә шундый сирәк очраган кайсы вакытта татар телен сүзләрен беләсең икән дип берсе дә сакланып бер сүз язмый шунда. Менә шул теге берсе шаяртып әйткән, с такими друзьями и врагов не надо ди. Шуны әйтәсе килә Фейсбукта имеш друзья дип шул ачуым килә. Друзья дип шутлыйлар инде. Нинди друзья теге одноклассники, сыйныфташ, ягъни анда да имеш друзья дип. Мен әйтәм, миңа ошый сүз менә алман, немец телендә Бри Фройнда ди. Товарищ или друг по переписке ди. Менә шунысы минемчә ул хак булыр иде. Шуны әйтәсе килә. Ул менә мәсәлән тотсын да хәзер инде бер чыгыш ясасын инде. Телен вата-вата. Шул мәсәлән Сахалинда урыс арасында тәрбияләнгән, Якутиядә килеп ул мәсәлән татарча язсын, хаталар белән аны тотынсыннар инде танкыйтьләргә, шыкларга инде бәйләнергә, һәркайсы теге әйтәләр бит. Урысча әйтмешли, иначе какой способ самоутвердиться? Шикелле шундый менә теге Фейсбукта элек мәсәлән сыйныфташ дигән шунда берсе чыгадыр иде, мин әле бер мазаклап язасын килгән кеше чыга да мәсәлән нинди матур табигать дип. Ахырында ошол комментарийлар китә инде анда сүгенеп бер-берсен сүгеп, яманлап, әллә нәрсә боксыз, әшәк сүзләр белән берсен каплап, әллә нәрсә язып бетерәләр. Шул шикелле мен әйтәм, Фейсбуктан нәрсә юк, бара-бара анда да шулай булып китте бер вакытта, тотыналар менә. Хатта теге әйтәм, Гагаузида үзләрен милли аңы, ягъни урысча әйтмешли, национальное самосознание, без Кырым татарлары Румыниядә дип торалар үзләрен. Биеп торалар, музыкалар үзләрне. Күптән яшиләр, чөнки вакытындалар шунда сөрелгәннәрме, әллә үзләре киткәннәрме, теге патша, Россия патшалыгы аларны мыскыллагачмы, әллә Екатерина аларны җиңеп алгач, 1780-70 ничәнче елларда икән булган инде хәл инде, оныттым кызганычка каршы. Мәсәлән, үзләрен татар дип саныйлар, Кырым татары дип. Шунда Гагаузида, Гагаузиере авылда, Кыпчак авылында бийләр, җырлыйлар, бийләр, без Кырым татарлары дип аларны игълан итәләр. Кырым татарлары чыгыш ясый Румыниядән дип тотыналар. Дагыстаннан әйтмим инде кайсы милләт. Алар ни түгел имеш, татар түгел. Алар ногай дип тотыналар. Дагы кемдер нәрсә тотына. Әле хатта мин бер видеоны куйган бит, анда татар теле дип нәрсә әйткән бер хатын-кыз. Анда Казакстаннан бик күп дистәләр казак телендә комментарийлар булды. Казак телендә инде теге әйтәләр бит, ложку дегтя в бочке меда ди. Шуның шикелле арасына берсе тоткан да инде язган. Бу татар теле юк, Кыпчак теле бер наречие дип. Ну, ясын инде теге урыс әйтә, на чужой роток не накинешь платок ди. Минемчә яза бирсеннәр. Ул даже менә әйтәсе килә, беләсезме? Кемдер әйткән анда. YouTube'та мәсәлән булса, теләсә нәрсә языгыз ди, чөнки ул мактап язсагыз да комментарий, яманлап язсагыз да ди, теге урысча әйтмешли, продвижению способствует ди. Ул теге видеоны нитәләр ди.
үскәрәк қоялар ди, халыкны кызыксындыра. А то мен уйлап торам, кайсакта Facebook'та тотыналар бер теманы, шундый кызуына инде тотыналар, шуны берсе-берсе бәхәсләшеп нитеп. Мен әйтәм, әллә сезнең мен әйтәм, вакытыгыз артыкмы икән шуны язып утырырга? Мәсәлән, син анага игътибар итеп, вакытыңны битереп анарга син кирәк нәрсәгә куллана торган вакытның файдалы нәрсәгә изге эшләсәң дә, мәсәлән, ял итсәң дә, белемеңне арттырсаң да, ул бик ни, менә теге урысча әйтәләр, мәсәлән, ни к ночи будет сказано, мен әйтәм, будь к пятнице, йомга башланды бит, йомгага будь к пятнице сказано дип. Ул мусулман кешеләргә белем алу бик шундый изге эш дип санала, савап эш. Савап ул шундый эш, белемне үстер, мәсәлән. Юк, тотыналар берәрсе җавап бирергә. Ул инде кеше ан белән ризалашмый, бәхәсләшәләр, тегеләй булай. А күбесе менә белеме булмаса да тотыналар, менә хатта теге этимология, кайсылары шулары ширгә әйләнә этимология. Кайсы сүз кайдан чыккан, тотыналар, тегеләй булай. Мен әйтәм, ник мен әйтәм, Советлар Союзы чорында кешеләр кандидатская диссертация яклап, докторская диссертация яклап, филология буенча шунда китаплар язып, фәнни эшләр, шунда нәрсәдер фикерләрен белдергән. Хәзер инде кирәкми алар, үзләре укымыйлар. Хатта ни хата белән язалар. Шунда һәр кайсы үзен теге филология фәннәре доктордан да югаррак үзләрен саныйлар, мәсәлән, алар өйрәтәләр кешеләрне. Менә мәсәлән, шуннан килеп чыккан бу сүз, шуннан килеп чыккан. Ичмасам языгыз версия дип. Версия, предположение, тотыналар. Юк, менә мин шулай дип уйлыйм, менә мин шулай дип уйлыйм. Ул теге тагы әйтәләр, камешек огород дип. Гаепләп китмәсенә, кайсы вакытта бер халыклар, мәсәлән, элек татарны изгалиләр, безне мәктәптә укыганда, без укыган идек Куликовскую битву против татарских, татаро-монгольских наших захватчиков дип, безне масхаралыйлар, шунда мәктәптә, бала чакта да әле без ярый анда татар бераз көчле булый, ул безнең шул укып утырган мәктәпнең бинасында революция кадәр әле безнең татар бабаларыбыз, аталарыбыз укып чыккан әле. Шуңа күрә бик алай, бәлки итмәгәннәрдер. Әйтәләр, урысча дом и стены помогают дип. А менә бүтән җирдә, мәсәлән, кайда татар аз, аларны мыскыллаганнар инде җитәрлек. Хатта мин университетка укырга кергәндә, мине теге вы нас 30 лет подыгым дип бәйләнәләр. Шуны әйтәсем килә. Татарларны гел тырышалар кимсетергә, кайда булса да, кайсы. А инде вакыт узды, үзгәрде. Инде сәясәт, инде тотындылар. Мәсәлән, ул икенче караш чыкты, инде алар көчле милләт, дәүләт булган, тегеләй булай дип. Инде хәзер кайсы милләт, кайсы милләтләрнең вәкилләре тотыналар. Безнең халык ул ди, арда ул булган, безнең халык ул булган дип. Мен әйтәсем килә, ник сез өндәми тордыгыз, татарларны ничектер шыкылап гел кимсетеп мыскыллаган чакта, ник шунда күкрәк сугып әйтмәдегез? Менә ул татарларга гаепләмәгез, гаеп якмагыз. Ул безнең халык менә шул вакытта арданын оештырган халык, ул менә урыс дәүләтен имеш басып, аларны үз астында, тәпи астында тотып торган безнең милләтебез дип. Ник шунда әйтмәдегез? Инде хәзер менә тотындылар. Безнең милләт, ул безнең милләт. Менә ул татар бер дә кагылмый ул нәрсәгә имеш шулар. Әлек татарны ничек кенә мыскылламадылар, хатта күбесе шул уялып, татарлыгын яшереп, уялып, хатта мин әнә теге миңа теге бер фатирымны тапшырганда, анарга арендага бергәндә, ул менә бәйләнде, сез шулдан калган монголлардан калган халык. Мәйтәм, ник без йөзебез ачык. Инде хәзер ди бу якта торгач агарып киткәнсез дип, миңа шулай дәлилләгән була. Наданлык инде менә, наданлык ул минемчә гынахларның берсе, иң зур гынахларның берседер инде наданлык. Наданлык шул дошман итә бер-беребезне. Шуңа күрә әйтәс килә, укыгыз, кеше булыгыз,